Қарапулат операсы ашық хавада. Бұлғар жерлігінде Open Air форматында тарихи заманча тамаша тәқдим етілешек. Татар операсы традициялары соқланырмын. Эфирда тайының тастапшылығы студияда Алмаз Ғафият весемсіз. Қайырлы кеш мұқтарам қонақлар. Шынында өзіншеліклі опера һәм өзіншеліклі вақиға күтілі Бұлғар жерлігінде. Енді бұйыл бигерек тактуал, чөнки біз Бұлғар дәулетінде İslam Qavlutluğa 1100 yıllıqны belgilәп үтәбез. Менә шул уңайдан Илмир, ниндер җаваплылык сизеләме һәм бу бит әле моңа кадәр булмаган опера тәкъдим ителәчәк ачык һавада. Әлбәттә, менә мин күптән түгел генә уйлап куйдым, мәйтәм бит Татарстанда һәм татар музыка дөньясында менә шундый тере декорацияларда әле спектакльләр, музыкаль спектакльләр, опералар әле куелмаган кебек беләм мин. Һәм әйтергә кирәк бит, бу бит әле изге җир, бу безнең мирасыбыз, тарихыбыз. Һәм мин бик горурланам. Менә миңа шулай лайык булды, безгә барыбызга да лайык булды. Шунда үз әсәребезне күрсәтергә һәм бик каты көтәм бу спектакльне мин. Қарапулат шулай үзенчәлекле әсәргә кертергә буладыр аны. Ринат әфәнде, шуннан да тарихы да кызыклы, аның турында сөйләшербез. Берничә ел күрсәтелмичә, аннары яңадан сәхнәгә куелып, монда бит алар да бик зур роль уйныйдыр. Менә ниндирәк риваятләргә нигезләнеп эшләнде бу? Ринат әфәнде, монда тарихи кыйммәте нәрсәдә аның? Бу әсәрнең тарихи кыйммәте шунда ки, ягъни әсәрнең, бу операның тірі декорацияларда, табиғи шартларда, табиғи декорацияларда қойылуының асылы шунда ки, демәк, операда күрсәтелә торган вакыйгалар ул тарихи өчен барлык булган. Менә аның кыйммәте шунда. Безнең халкыбыз вакыйгаларга да бай, шуның өчен риваятләргә дә бай, легендаларга да бай. Менә бу байлыкны яңадан гасырлар кишкән байлыкны яңадан халыкка күрсәтү, халыкка кайтару әсәребезнең икенче зур максаты. Монда тарих дигәннән инде Фаяз абый сезгә сүзне бирик. Шуннан да киятләргә дип әйтик, инде бу очракта риваятләргә мөрәҗәгать итү татар халкында электән килә бит ул. Һәм менә аның шунда үзенчәлеге дә бардыр. Нәкъ менә шуңа басым ясап, нәрсәләргә менә нигезләндерәбез? Әлбәттә, беренчедән шуны әйтәсем килә. Безнең бөтен көч юнәлгән бит инде халкыбызны саклап калуга, үзебезнең мәдәниятебезне үстерүгә. Халкыбызны саклап калала халык авыз иҗаты, дин, тарих һәм сәнгать. Менә шушы сәнгать турында бүген сөйләшәчәк бездә. Юкка гына сайланмаган инде ул безнең Қарапулат. Безнең архитектура корылмалары күп. Булгарда аларның һәрберсе үзенә күрә Булгарның символы булып каралырга мөмкин. Олы манара, Җамигъ мәчете, кече манара, Ташпулат һәм башкалар, әле күпме төрбәләр бар анда. Ташпулатның кызык ягы шунда, ул һаманда аны тарихчылар да белми. Нинди максат өчен төзелгән ул. Архитекторлар да белми. Һәм гомумән ниндидер бер серле объект булып кала шушы көннәргә тикле. Аның иң нык таралган версиясе шул. Монда хаким, судья, хөкем йорты булган. Бер караганда бөтен яктан да туры килә, икенче яктан артык матур, артык шундый монументаль әйбер объект хөкем йорты гына булган микән диләр. Икенче версия анысы миңа якынрак, ләкин барыбер үзем үк ышанып җитмим. Китапханә, архив, аларның бит булган, инде китапханәләрдә сакланганса документлар да булган. Ул булмаган микән? Соңгы елларда шундый нәрсә чыга башлады. Бездә бит суфичылык булган инде, суфилар килеп төрле яклардан, Урта Азиядан, мәсәлән, шунда тормаганнар микән дәрвишләр. Аннан соң тагын бер нәрсә. Иң соңгы версия, анысы инде бу төрбә булгандыр. Мин баны башта кабул иттем, аннан соң менә бүген әле сездән чакырып алгач уйлап куйдым мин. Яңадан карадым Ташпулатны, беренче каты аның җир астында булган. Хәзер җир астында калган инде ул. Археологлар казып чыгарды. Ул чыннан да төрмә кебегрәк.
Менә бу сорауга Файз абый, монда озак сөйләргә була, җавапны тамашачылар эзләсен иде. Менә һәркем ничек кабул итә, монда шунысы да бар бит әле. Илгизгә киләсе сорау, менә сез инде шундый җаваплы эшкә алынгансыз. Монда бит инде барыбер шикләнебрәк карыйлар. Безнең тарихи нигезләр белән аннары мин укыдым мәгълүмати яктан 3D шоу, заманчалаштыру бара дип, ачык һавада үткәрүдә күпмедер эксперимент форматында булырга мөмкин. Менә монда шикләрне ничек югалтмаска? Монда бит инде барыбер кемдер тәнкыйть күзлегеннән дә карарга мөмкин. Ничек шул ук вакытта тарихны да онытмаска һәм заманча халыкка кызыклы булырлык итеп тәкъдим итү авыр эшме? Һәрбер эшне җиренә җиткезеп эшләсәң, ул инде җиңел булмый. Һәрбер эшнең үз авырлыгы һәм дөрестән дә монда без инде Болгарга кадәр барып нәрсәдер карарга тәкъдим итәбез икән. Без тамашачыны күпмедер дәрәҗәдә катырга да тиеш, гаҗәпләндерергә дә тиеш, сокландырырга да тиеш һәм әлбәттә кеше ниндидер күңелендә, ниндидер яктылык белән, ниндидер нур белән һәм акылында ниндидер яңа фикер белән кайтып китәргә тиеш миңа калса безнең операдан. Шикләрне ничек узмаска менә монда барыбер әйткәнемчә бит инде монда шундый изге җирдә дип әйтик, монда бик зур көч куела, инде әсәрләр язылган, зур команда, бөтенесе өчен җаваплылык тотарга кирәк. Менә нәкъ менә шушы заманчалаштыру белән тарих арасындагы ничектер шикләрне ничек югалтмаска икән? Төп мәсьәлә шул бит инде сезнең. Заманлаштыру аның технологиясында гына, эчтәлеге аның барыбер ул бит инде Ринат әфәнде тарафыннан салынган. Һәм безнең инде аксакалларыбыз безнең ниндидер начар әйбер тәкъдим итмәячәге халыкка билгеле. Шулай Илмир Җәүдәтович тарафыннан салынган музыкада һәм бу билгеле безнең мирасыбыз. Аны әлбәттә бу әсәр шигъри яктан да һәм музыкаль яктан да шулкадәр көчле. Аны бер нәрсә уйнамыйча чыгып җырласаң гына да ул сокландыргыч әсәр. Мин хәзер ул әсәр өстендә эшли башлагачтан тагын бер кат моңа инандым. Инде иченә кирип анализлап карагачтым. Җырчыларга да бирик әле бу урында сүзне. Менә шуннан да инде көче бармы моның, сихри көче дип әйтикме? Һәм нәрсәдә аның сыры? Бунда бит инде гади сәхнәгә чыгып җырлау гына түгел, тарихка төшенергә кирәк, рольне белергә кирәк дип әйтик инде. Күп кенә сыйфатлар таләп итә торган. Нәрсәсе белән үзенчәлекле сезнең өчен? Беренчедән, әлбәттә бу безнең тарихыбыз һәм шушы тарихыбыз музыкага салынган әсәр. Моны җырлавы беренчедән бик җитди, икенчедән аның музыкасы бик матур һәм аның тарихы бик көчле. Мәхәббәт тарихы аша без үзебезнең җирлегебезнең тарихын беләбез. Гомумән, менә мәсәлән минем образым ул татар хатын-кызының көчле рольләренең берсе минемчә. Ул үзенең халкына битараф булмыйча, алтын көмешләргә алданмыйча, үзен корбан итеп, халкын якларга тырышуы. Димәк, монда тавыш кына түгел, әле менә бу сыйфатларында тавыш белән генә йөреп чыгып булмый. Юк, монда көчле ихтияр көче кирәк, монда характер кирәк. Һәм бөтен образны сизү ди. Ачык һавада Илгиз менә ничегрәк? Монда бар үзенчәлекләр бардыр бит инде. Гади чыгыштан һәм нәкъ менә шушы ничек яңа дип әйтик инде форматларны куллануда. Беренчедән авыр дип әйтеп булмый аны. Чөнки син әзерләнәсең аны. Ул мораль яктан авыр дип күбрәк күренәдер инде. Чөнки ачык һава, бөтен нәрсә ишетелер, нәрсә булыр дип карыйсың шуңа. Репетиция вакытында бөтен нәрсәне беләсең, аңлыйсың, нәрсәнең ничек буласы икәнен һәм күбрәк нәрсәгә таянасың инде менә. Беренчедән Илгиз абыйга ышанабыз без. Ул безне һаман менә бер сүзен әйтә дә, ул тугры шикелле бер сүз булып кала. Һәм без аңа ышанабыз. Бу беренчедән. Дөнья опера сәнгатендә бу бер дә яңалык түгел. Ансы шулай, ләкин антик театрларын алып карагыз, Пуччини, Беллини, Верди операларын алып карагыз. Алар бит шул антик театрларда борынгы архитектура истәлекләрендә уйнала. Шуңа карап без яңа шунда уйналырга тиеш ул. Шуннан да сәхнәдә түгел. Авырмы менә вокал ягыннан башкару ачык һавада? Ничегрәк ул? Опера эшләрен дип әйтик. Бүгенге көндә ниндидер авырлыкны сизмәдек без. Чөнки моңа кадәр дә ачык һавада җырлаган кешеләр безне барыбер бөтен нәрсәне
күнегүләр бар иде. Консерваториядә укыганда да, репетициялар вакытында да нәрсәнең нәрсә икәнен беләсең. Без аны чыннан да күрдек, белдек, карадык, аңладык. Менә дөрес әйтәләр. Бу безнең өчен бу яңа ничектер адым алга. Бу гомумән безнең өчен гадәти халәт дип әйтергә. Ни өчен Кара Пулат дип аталган? Әгәр дә бу Таш Пулатның, менә безнең профессорыбыз әйткән Таш Пулатның исеме Кара Пулат булмаса, минем башыма бәлки башкачарак идея килер иде. Һәм безнең әсәребезнең төп фикере ул дәүләтчелекне саклау. Туган илеңә тугрылыклы булу, туган халкыңа тугрылыклы булу. Ул бит менә хан кызын күрсәтергә тырышмыйлар. Менә бу хан кызы дип, хан кызын сатырга тырышмыйлар Аксак Тимер гаскәрләренә. Бу бит туган илне яклау. Хан кызы ул дәүләтчелекнең башлыгын белгерә торган символ, шушы символны яклыйлар. Аннан соң бу ачык һавада башкаруның тагын бер хасияте бар. Ул да булса, менә Вердиларның әсәрләре, теге Аидалар һәм Суэц каналлары, теге платиналар төзегән вакытларга туры китереп язган опералар бар бит. Аларда шул объект, географик объект, персонаж түгел. Ә безнең әсәрдә Кара Пулат үзе персонаж. Ягъни ул үзен үзе ача. Безнең менә артистларыбыз, безнең режиссерларыбыз, безнең рәссамнарыбыз ярдәмендә Кара Пулат үзен үзе ачып күрсәтә. Ягъни бу әсәрнең төп персонажы Кара Пулат үзе. Менә Кара Пулат операсын кайда, кайчан һәм Болгарда сәгать ничәдә күреп булачак, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыруы Кара Пулат операсы буенча фикер алышабыз. Әлеге студияда чыннан да үзенчәлекле. Ул бит 2015 елда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җитәкчелегендә Яңарыш фонды ярдәме белән куелган иде. Аннары 7 елдан соң яңарып, менә димәк, тарихы да кызыклы һәм үзенчәлекле. Фаяз абый әйтә башлаган иде. Ринат әфәнденең фикерен мин дәвам итмәкче булам. Дәүләтчелегебезне саклап калуның ниндидер бер символы формасында кабул ителә. Безнең Кара Пулат. Чыннан да Кара Пулат бит беренчедән соңгы хан Габдулланы үтерә. Икенчедән аның ике кечкенә малайын Алтынбәк белән Галимбәкне саклап кала. Шуларның Галимбәге безне Казан ханлыгын төзүче буларак таныла, Алибәк. Ягъни дәвамчылык бар безнең Болгар белән Казан ханлыгы арасында да. Буның дәвамы инде Эльмир Низамов белән минем либреттога язган Алтын Казан операсында дәвам итә. Монда димәк бер-берсе белән бәйледер алар һәм матбугат конференциясында Эльмир, син бүген Татарстан яңа чор кичерә иҗат мәйданында яңа буын килә дип әйттең. Менә шул сүзләрне аңлатып китә. Нәрсә турында әйткән идең син? Башкаручылар турындамы? Менә ничектер чыгышлары турындамы инде? Бу кемнәргә кагыла бу сүзләр? Бу гомумән безнең буын турында кагыла, чөнки мин үз буыным белән бик горурланам. Безнең буын бик бай. Менә без Илгиз белән дә яшьтәшләр, Илүсә белән дә, тагын бер Илгиз белән без барыбыз да бер-беребезне илһамландырабыз, ярдәм итәбез һәм мин бик бәхетле композитор, чөнки композитор бит ул кем? Ул музыкаль идея уйлап таба. Ул музыкаль идеяны тормышка аштырыр өчен зур көч кирәк, зур команда кирәк. Ул шул музыкантлар, ул шул оркестр, Ильяс Камал җитәкчелегендә бик шәп көчле оркестрыбыз бар, һәм хор, һәм безнең солистлар, рәссамнар, режиссерлар инде алар барысы да бергәләп менә шул әйберне эшлибез без бергә һәм менә мин шул буынның көчен бик каты сизәм һәм менә өлкән буыннан менә шундый теге көч алып Ринат абыйның әсәреннән менә шундый спектакль туды һәм минемчә ул безне бик каты илһамландыра һәм мин бик ышанам, безнең тамашачыны да ул безнең тарихыбызга якынайтыр
һәм рухи дөньясын байытыр дип уйлыйм. Мин шуңа бик каты ышанам. Башка проектлардан дип әйтеген нәрсәсен аңларга илгез. Менә үзенчәлекләре нидә? Менә ни өчен тамашачы аны сайлап Карап Булатны карарга тиеш дип саныйсыз? Менә хәзер уйлап торам да, Ринат абый да әйтте, Карап Булат үзе ул әсәрнең бер каһарманы дип. Дөрестән дә менә күз алдыгызга китерегез, менә бу риваят мул, легенда мул, яки чынбарлыкта булган әсәр мул, ләкин ул менә бу вакыйгалар шул җирлектә, менә шунда булган булса һәм булырга мөмкин булса, алар шунда Болгарда, нәкъ шул җирдә, һәм син инде үзең тамашачы булып утырасың, менә өстеңдә синең йолдызлар, тирә-якта агачлар, елгадан җил исә, һәм монда сихри музыка, артистлар, һәм син Карап Булат каһарман буларак, ул теге әйтәләр бит портал дип, әйме, ул безне тарих порталы кебек теге вакытларга сөйрәп кирип китергә тиеш бу очракта. Һәм без өметләнәбез шундый тамашачыларга шундый хисләр, шундый тойгылар без тудыра алырбыз дип. Һәм бу әсәрнең ул күрәмсең, бу әсәргә шул кадәр шагыйрь тарафыннан да, композитор тарафыннан да шул кадәр мәхәббәт салынган. Менә мин бит әле килдем генә бу проектка, мин кушылдым гына. Инде безнең җырчыларыбыз, хор, биючеләр, алар инде күбесе анда 15нче елдан бирле шунда эшли. Ләкин алар, мин карап торам, репетициядә шул кадәр яратып аны эшлиләр. Беркем эленке салынкы йөрми, ништер арганнарын да сиздермиләр. Шул кадәр хисләнеп, һәрбер җыр сайын бер-берсенә кул чабып, мин андай берне күргәнем юк. Нәрсәдә икәнсез? Сүз бирик әле, менә нәрсә, ни өчен шулай? Чөнки гомумән бөтен менә бу Карап Булатның тарихы спектакльнең үзенә карата, операның барыбызга якын шикелле дип сизелә ул. Менә кичә генә булган шикелле әйбер. Белмим, менә сүздә таба алмыйм мин аңа нәрсә дип. Юк, әле чын хис булганда кеше язмышы бар анда. Әле икенче яктан язмышның уйланып чыгарылмаган, чын барлыкта булганын, тормыштан алынганын бөтен күзәнәкләрең белән сизәсең. Дөрес аңлыйсыз. Икенче яктан бит яңа буынны яшьләрне тәнкыйтьлиләр шулай ук. Менә тарихны өйрәнмисез, укымыйсыз дип. Юкса бәлки бу нәкъ менә яңа буынга тарихны менә шундый формада тәкъдим итү һәм кызыксынырга этәрү түгелме икән? Менә сезнең фикерләрдән шундый Әлбәттә. Минемчә, гомумән бу спектакль репертуарда булырга тиешле спектакль. Беренчедән, монда балалар килергә тиеш. Балалар шушы тарих белән кызыксынып, үзенең туган җирен белеп, шушы көй аша, гомумән биюләр аша, шушы тарих дөньясына алып китергә тиеш дигән минем фикерем бар. Бу спектакль, гомумән, мин аны зур, бик авыр әсәр дип әйтмәс идем. Ул сәгать ярым җырлар һәм биюләр шулай шушы Карап Булат белән ул сизелми дә үтеп китә. Шуңа күрә мин һәрбер тамашачыбызны көтеп калам. Үзләре генә түгел, әлбәттә балалар белән килүләрен бик теләр идек. Димәк, монда килгән кунакларга да инде кызыклы булачактыр. Менә татар халкы өчен менә мондый шулык әкиятләрен дип әйттек инде. Шушы операда бергә җыелу нинди роль уйный икән, Ринат әфәнде? Нәкъ менә татар халкының тарихын бер яктан чагылдыру булса, икенче яктан нәкъ менә тамашачыга кызыклы итеп тәкъдим итү дип әйттек без аны. Менә ниндирәк роль башкара ул тулаем тарих һәм менә инде нәтиҗәдә куела торган әсәр дип әйтик сәхнәдә. Һәрбер сәнгать әсәре халыкка, тамашачыга нәрсәдер тәкъдим итә. Без бу турда инде сөйләшеп алдык. Без менә үзебезнең халкыбызга, безнең тарихыбыз нинди фаҗигалар аша үткән, анда нинди батыр кешеләр булган, анда нинди матур кызлар булган, анда нинди тугрылык идеясы яшәгән. Шул тугрылык идеясы безнең дәүләтебезне бүгенге көнгә хәтле саклап килгән дип әйтәсебез килде. Шуның өчен бу әсәрне мин менә Илүсә белән дә килешәм, Илгиз Зәйниев белән дә килешәм, профессорыбыз белән дә, барыгызның сүзләре белән дә килешәм. Без Эльмир Низамов белән әнә шул әйберләрне уйлап, фикер буларак материалләштердек. Аны чын мәгънәсендә теге рупор буларак безнең артистларыбыз, безнең сәхнәбез, безнең музыкантларыбыз
башкарып чыкты. Ләкин аны ахыргы вариантын гына күрәләр бит. Илмир, менә әзерләнү һәм шулык музыка сайлау процесслары ничек уза? Менә Рената белән эшләдегез дип әйттегез. Шулай ук менә ничек сайлана? Менә монда бу урында шулык җыр башкарылырга тиеш дип. Бу бит кызык, тамашачы бит инде ахыргы нәтиҗәне күрә. Менә нәкъ аңа кадәр башкарылган эшне һәм нәрсә эшләнгәнне алар сизмиләр. Менә нәрсәләргә таянып эшлисез монда? Сез менә бик матур сүз әйттегез. Музыка сайлау. Менә композитор эше ул шул музыка сайлау инде. Син чөнки уйнап утырасың бик күп төрле вариантлар. Һәм менә шул вариантлар арасыннан син иң матур, иң көчле музыкаларны сайлыйсың, барысына туплыйсың. Менә бу спектакльдә мин тулысынча үзем эшләдем барысында, ничектер сайлауда беркем дә ярдәм итмәде. Мин аны күз алдыма китерә алмыйм шулай. Ләкин мин хәтерлим, әлбәттә 15нче елда ул спектакльне куйган вакытта ул менә ноталар ничектер яңгырый башлагач, жан керде, анда режиссер да миңа ниндер тәкъдимнәр әйткән иде, анда берничә яңа дуэт истәргә дигән иде. Һәм әйтәсем килә, бу спектакльнең иң башында, спектакльнең нигезендә дип әйтеп була, безнең Минтимир Шәрипов белән бик матур очрашу булды. Һәм ул шул операның эчтәлеген тыңлап, әле берничә җыр гына, берничә ария гына язылган иде. Шуларны ишетеп, ул безгә юл ачты. Әлбәттә, бу спектакль булырга тиеш, бу әсәр булырга тиеш. Языгыз диде, һәм без аны язып чыктык. Берничә елдан соң аның премьерасы театрда булды. Һәм мин бик шатланам. Ул менә безнең туган идея кайчандыр 10 ел элек була бит инде. Ул барыбер менә бу тере кара пулат янына барып җитә, һәм мин ул яктан бик бәхетле. 10 ел булмады дип әйтәсез. Менә Файзов, ни өчен мөһим яңартырга һәм шулык хәйр фатиха бирүчеләр дә булырга тиеш. Аңлашыла, ничектер юнәлтеп җибәрергә. Андый әсәрләрдә күп булырга мөмкин. Аларны белеп бетермәскә мөмкин. Менә монда ни өчен аларны яңадан тәкъдим итү мөһим дип саныйсыз? Менә безнең Татарстанда Булгарга бармаган кеше калмагандыр инде. Булса да бик сирәктер, әйме. Һәм бер генә тапкырда бармыйлар. Баралар, үзләренә күрә яңаша күрәләр Булгарны, борынгылыкны. Һәм менә бу опера шуннан да икенче яктан күз алдына китерергә мәҗбүр итә кешене, уйланырга мәҗбүр итәргә. Сюжеты бик матур, музыкасы бик матур. Аннан соң бер нәрсә әйтмәкче идем. Менә хәзер опералар языла башлады, әйме. Элеккеге Алтын шәш, Муса Җәлил операларыннан, Галябану операларыннан арияларны гел җырлатып килделәр радиодан. Халык аларны белде, белә, онытмый әле, мәсәлән мин. Һәм яхшы матуррак ария булса, халык аны шул тикле үзенеке итеп кабул итәчәк һәм йөрәчәк. Халык яшьләр йөрмәячәк дип уйламагыз да. Килсен өчен яшьләргә дә сүзне бирик әле, Файз әфәнде. Менә ни өчен килергә тиешләр һәм кайчан кайда узачак шул хакта Илүсә белән Илгиз? 12-13 август көннәрендә кичке сәгать 8-дә Булгар җирендә, Изге Булгар җирендә безнең операбыз башкарылачак. Анда һәрбер үзүк, һәрбер ария, һәрбер бию үзенчәлекле. Һәм минемчә бу операны, бу тарихи вакыйганы күрми калса, безнең кунакларыбыз, безнең бүгенге көндә безнең белән шушы тарихи моментны тыйып калмасалар, минемчә бу бик зур ялгыш булыр. Һәм үкенеч булачактыр. Илгиз, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә Кара Пулат операсының бүгенге әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таяк ноктасы булып тора икән? Менә мин башта ник килергә сәбәбенә тагын бер сәбәп кенә әйтәм. Күз алдыгызга китерегез, оркестр белән бергә санаганда 80 артист. 80 артист, 30лап техник хезмәткәр, сәхнә коручылар, утта эшләүчеләр. Яңарыш фонды администрациясы, Мәдәният министрлыгы администрациясы, Кәрим Тинчурин театры администрациясы, Казан бию ансамбле администрациясы. Күпме көч кергән, һәм монда күпме акыл, күпме талант бу әсәргә салынган. Һәм сез моны шитләтеп үтергә җыенасызмы дип әйтергә. Димәк, нәтиҗә ясап Кара Пулат операсы Булгар җирлегендә 12-13 август көннәрендә булачак.
тарихыбыз онытылмыйча, мәдәниятебез үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә.